Исәнмесез, хөрмәтле җыр сөючеләр, Мәйдан каналында хитлар парады. Сезнең белән мин Алиня Давыдова. Татар эстрадасына килгән һәр җырчы яңа җыры белән тамашачы күңелен яуларга омтыла. Шул ук вакытта тамашачы тарафыннан ретро җырларга да сорау зур. Хит-парадта катнашучы җырчылардан сораштырдык әле. Үзләре ретро җырлар яратамы? Алар репертуарындагы кайсы җырны тагын 20 елдан тамашачылар яраткан җырым дип әйтер икән? Лайыклы хит җырларын карый-карый сорауларга җавап эзлибез. Гөлүс Хабибрахманов Гомәр Баширов сүзләренә Сара Садыкова иҗат иткән «Җидегән чишмә» җырын яратып тыңлый да һәм ара-тирә җырлап та йөри. Шулай ук ул 90нчы еллар азагында популяр булган Зөфәр Билалов репертуарындагы «Йөрәгеңдә кем икән» җырына да битараф түгел. Гөлүс Хабибрахманов киләчәк буыннар җырларга мөмкин булган үз җырларын әле җыя гына. Бүген радио, телевидениедә үз җыры әйләнә. Шуның берсе безнең хитлар парадындагы «Тап син мине» җыры. Очрашулар, көткән күңел, үз алдына моңлана, синдә миңа килер өчен, ашык әле соңлама. Очрашулар, көтәм юлларга карап, тизрәк эзләп, тап сине мине, сагышларымны тарап. Очрашулар, көтәм юлларга карап, тизрәк эзләп, тап сине мине, сагышларымны тарап. Тизрәк эзләп, тап син мине, көтә бит күңел көтә, бер күрүдә танырмын мин моңлы җаныма тиңне. Очрашулар, көтәм юлларга карап, тизрәк эзләп, тап сине мине, сагышларымны тарап. Очрашулар, көтәм юлларга карап, тизрәк эзләп, тап сине мине, сагышларымны тарап. Очрашулар, көткән күңел, үз алдына моңлана, синдә миңа килер өчен, ашык әле соңлама. Очрашулар, көтәм юлларга карап, тизрәк эзләп, тап сине мине, сагышларымны тарап. Очрашулар, көтәм юлларга карап, тизрәк эзләп, тап сине мине, сагышларымны тарап. Тизрәк эзләп, тап сине мине, сагышларымны тарап. Эльмира Нагыймованы күбрәк лирик, ритмлы эстрада җырларын гына башкаручы буларак кабул иткән булсагыз, ялгышасыз.
Эльмира Боянға да шәп жырлый. Хайыр, күлиеттә булсынмы, музыка мәктәбендәме, җырчыларны классик әсәрләрне, халык җырларын, заманча эстрада җырларын бер тигез дәрәҗәдә яхшы башкарырлык итеп әзерлиләр. Эльмираның үзе иҗат иткән җырлары арасында да халыкчан көйләре дә бар. Эльмира Нагыймованың киләчәк буыннар яратып җырларга мөмкин булган җырларының берсе «Яндырма йөрәгемнедер бәлки». Җыр шәп, тыңлыйсы гына килеп тора. Яндыра торган җыр, ут дигән комментарийлар күп булган әлеге җырны тыңлаган кешеләрдән. Кем белә, киләчәк җырлары исемлегендә бәлки Сары Роза да бардыр. Сары роза кызганмыйча тапталган, кемнең икән шул кадәрле мәхәббәте тапаланган. Сары роза, сине кемнәр ташлаган, сөйгелен ташлар гагач, нигә сөю башланган. Сары роза, сине кемнәр ташлаган, сөйгелен ташлар булгач, нигә сөю башланган. Сары роза, горур чәчкә, кемнең назлы бүләге, әйтелмичә калган сүземе, әллә соңгы теләге. Сары роза, сине кемнәр ташлаган, сөйгелем ташлар булгач, нигә сөю башланган. Сары роза, сине кемнәр ташлаган, сөйгелем ташлар булгач, нигә сөю башланган. Юл буена ташлаганнар затлы чәчәк розаны, сөюләрне шул чәчәктәй сез ташларга ризамы? Сары роза, сине кемнәр ташлаган, сөйгелем ташлар булгач, нигә сөю башланган. Сары роза, сине кемнәр ташлаган, сөйгелем ташлар булгач, нигә сөю башланган. Сөйгелем ташлар булгач, нигә сөю башланган. Нәркис Зиннатуллин Хәния Фәрхи язмасындагы дусларга җырын ярата булып чыкты. Әйләнә дә килә дигән юллары, җиләккә барган балачак җәйләрен хәтерләтә ди ул. 90-нчы еллар хитларыннан тагын бер җырны искә төшерде Нәркис. Венера Ганиева башкаруындагы «Бергә узы Казан урамын» җырын кечкенәдән җырлап йөри икән. Нәркис Зиннатуллин җырларының язмышын бүген үк юрап куйды. Тагын 20 елдан әнием назлары һәм яратам сагынам җырын һәр чарада, бәйрәмдә җырлаячаклар ди ул. Амин дияргә генә кирәк.
Sizning uchun hazır jırlayım qısqanı Hazır jırlayım qısqanı Sizning bilan sezilmeydi g'imlarning uzg'ani Inin başı tugarak kelib qungan kubbelek Kelib qungan kubbelek Bizni eshitgan bo'lsangiz ayda jırlayg birgalab Bizni eshitgan bo'lsangiz ayda jırlayg birgalab Ay quyosh ayga nurlarin sevishlar Nurlarin sevishlar Onlarda bizdan baxtli kunga bir ko'rishlar Onlarda bizdan baxtli kunga bir ko'rishlar Oqqishlar kelgan bizga ketarlar mikin kuzga Ketarlar mikin kuzga Oqqishlarning muhabbatin biz tilar edik sizga Oqqishlarning muhabbatin biz tilar edik sizga Qısqa köy Balam eşkin qısqa köy Birini andan birini mından birini tüggenden de sey Birini andan birini mından birini tüggenden de sey Separattır qazanı Separattır qazanı Tuğanlarım dus işlerim var Qızda tazama Tuğanlarım dus işlerim var Qızda tazama Allayda bizgen nurja Ballayda bizgen nurja Ballayda bizgen nurja Üstte kiyim nişik tuza yaşkımır şuna yuza Üstte kiyim nişik tuza yaşkımır şuna yuza Музыка белгечләре еш кына алтын фондыбызда дистәләрчә мең җыр саклана. Нигә шуларны алып җырламыйсыз дип яшьләргә киңәш бирергә ярата. Асылъяр ул фонд язмаларын иң күп кулланучы безнең буын җырчысы. Аның репертуарындагы ретро җырларны әйдәгез әле бергәләп саныйбыз. Сандугач күгәрчен, Агыйдел катага, тала-тала, яшьлегем хисләре, яшьлегем кайтавазы, Зариф, йөрәк сире, яраннар чәчәк аткан, почтальон. Әле бу Асылъяр яңа сулыш иргән элекке хитларның яртысы гына. Асылъяр акапелла башкарган Салкын чишмә, Сахралар җырларыннан исә каз тәннәре чыга. Инде сөю хакына Карлыгачлар җырлары бүгенге кебек 20 елдан соң да сыралачак ди ул. Яратканың беләм, күзләреңнән күрәм, әйтмәсәң дә аны сүз беләм. Куеныңда эрим, сагыш зарыны белмим, назларыңнан ташып күрәм, тик мин диеп алып сулашам. Синең белән генә, синең белән бер
Yaratqaның білем, көзләріңнен көрәм, йөрәк жылың анда шағыла. Сиңа тиңнәр булмас, синсез шатлык кунмас, жаным тәнем сиңа табына. Яратқаның беләм, яратқаның күрәм, минем өчен сөю ялкынаң. Мине дә сөям шашып, җиде күккә ашып, бәхетем син минем якыным. Яратқаның беләм, яратқаның күрәм, минем өчен сөю ялкынаң. Мине дә сөям шашып, җиде күккә ашып, бәхетем син минем якыным. Бәхетем син минем якыным. Гөлназ белән Илсур Шәрипҗановларның репертуар төрлелеге сокланырлык. 80-90 еллар хитларыннан берсе «Яле иркәм» җырын алар тамашачыга яңадан кайтарды дисәк тә була. 2000 еллар башындагы популяр җырларның берсе Виталий Агапов репертуарындагы «Эзләдем тапмадым» җырында Гөлназ белән Илсур башкаруында яңадан туды кебек. Киләчәктә Шәрипҗановларның үз җырларыннан кайсысы популяр булыр? Мин 20 елдан соң да сорау булачак җырлары исемлегенә лаеклы хиттагы 7 гомерне һич икеләнми язып куяр идем. Аян беләм икән сине, күрешкән без микән инде, очрашкан без инде әллә, узган үткән бер гомердә, җитмәс кебек җиде гомер, яратырга сине җирдә, нигә көннәр атналарда, җиде генә, җитмәс кебек җиде гомер, яшәр өчен синең белән, бер туктамый кабатлыймын, сине сөям, сине сөям. Якын кебек йөзең үзең, таныш кебек күптән миңа, әллә үткән тормышларда гашыйк булганмын мин сиңа, җитмәс кебек җиде гомер, яратырга сине җирдә, нигә көннәр атналарда, җиде генә, җитмәс кебек җиде гомер, яшәр өчен синең белән, бер туктамый кабатлыймын, сине сөям, сине сөям.
Жетмес кебек жидігімі Яратырға сені жерде Неге күнер отналарда Жидігіне Жетмес кебек жидігімі Yaşar için senin bilen Bir toxtamay qabatlıyma Seni süyem Bir toxtamay qabatlıyma Seni süyem Илшат Хамадиевның иң беренче булып башкарган һәм бүгендә иң яраткан ретро җыры Рөстәм Яхин иҗат иткән Киек казлар җыры. Хәтерлисезме? Казлар оча һаваларда. Бу җырны Илшат әтисе белән бергә бик күп концертларда башкара. Конкурсларда җиңүләр яулый. Ә менә үзе 20 елдан соң популяр булачак җырын тамашачы хөкеменә тапшырырга әзер генә әле. Илшат Хамадиев әлеге җыр хакында мәйдан тамашачыларына беренче чиратта сөйләргә вәгъдә бирде. Зульфия, Алмаз. Uzun sözün kıskası. Mine. Zülfiye нәрсе ол? Қоя қарайын. Марсель, айда хәл итәбез моны. Марсель, минем танышларым бар, айда хәл Юк, итәбез. барып кайтам. Өпкәләтү жеңіл, кешіруі ауыр Қайшағында мүмкін түгел Айрылулар жеңіл, қауышулар ауыр Қайшағында мүмкін түгел Қиялны жиміргәш, жанарны киміргәш Сен миңа, мен сиңа, бір кім түгел Yollarda ayrılgaş, qanatlar qayrılgaş Sen miңа, мен сиңа, bir kim түгел Қиянат ул жеңіл, туғрылық ауыр Қайшағында мүмкін түгел Алдаулары жеңіл, ышандыру ауыр Қайшағында мүмкін түгел Қиялны жиміргәш, жанарны киміргәш Сен миңа, мен сиңа, бір кім түгел Yollarda ayrılgaş, qanatlar qayrılgaş Sen miңа, мен сиңа, bir kim түгел Aralar üzülgen Ümitler kesilgen Yaşların tügilgen Hislerin üzülgen Hıyalını jimirgeş Janlarını kimirgeş Sen miңа, мен сиңа, bir kim түгел Yollarda ayrılgaş Qanatlar qayrılgaş Sen miңа, мен сиңа, bir kim түгel Yollarda ayrılgaş Qanatlar qayrılgaş Sen miңа, мен сиңа, bir kim түгel
Ике ярда жыры аша біз Роман Плеханов шәхесе белән танышабыз. Роман портретына бүгінгі сұрауларыбыз белән тагын берничә штрих өстәрбез. Татарча үзәкләрне үзеп җырласа да сөйләшергә ояла әле. Зыян юк, өйрәтербез. Одна из моих любимых ретро-песен, песня «Дрендингес», которую исполнил Илгам Шакиров. Потрясающе красивая музыка с восточными мотивами. Еще одна любимая ретро-песня Урала Рашитова, которую исполнила Василия Фаттахова, «Туган як». Песня — символ национального единства, любви к родине, к родному языку. Она до сих пор очень актуальна, ее исполняют в разных аранжировках, в каверах. И мне бы тоже очень хотелось, чтобы лет через 20 моя песня звучала и продолжала жить. Это песня «Акышлардан еренегез тугырлыкка», написанная композитором Лилией Тагировой на стихи Гульфии Шакировой. Песня о любви и верности. Эти ценности вечны и будут всегда. Ничек әйтим икән, мәхәббәт инде бүтән. Агып китсен сагыш, ярлар буйлап бездән. Йөрәктә ярату, дәва юк аңардан. Син яракта, син кулың, сус каршы ярдан. Яраталмам юк, яраталмам юк, яраталмам юк яңадан. Гөлкәдә сине, сөю каршы ярлардан. Без бергә түгел, без ятлар бүген, араларда томан гына. Arada tik ike yargına. Terezege jil kara eller son yeli. Birge utken mizgiller yuqanıda almay. Biz bakıtlaydık sular bulab baktı. İke yarda yalğız, ike uşak dirlep yandı. Yaratalmam yuk, yaratalmam yuk, yaratalmam yuk yanadan. Gölgede sine, suyu karşı yarlarda. Biz birge tügen, biz yaklar tügen, aralarda duman gönna. İke arada dik ike yargına. Biz birge tügen, biz yaklar tügen, aralarda duman gönna. İke arada dik ike yargına. Татарстанның халық артисты Гөлдәния Хайруллинаға бүгінгі сұрауыны беру орынлы булмас иде. Чөнки Гөлдәния ханым репертуарындағы берничә дистә җыр бүгінгі көндә татар мәҗлесләрендә бик еш җырлана.
Ижаты ире Рөстәм Хайруллин язган Бәллүр шишмә җыры белән башланып китә аның. Аннан инде җыр шишмәсе тынып тормый. Иркәмә, җиләкле җәй, кайда син, и Ходай исәнлек бир. Сарман, Сафия такмаклары үчләр итеп елларга җырлары китә. Гөлдәния Хайруллинаның еллар сынавы узган әлеге һәм башка популяр җырларына бүген лаеклы хит тагысында өстәргә буладыр. Куям пайша гомернең узганына, эзләрем генә калалар юлларның тузанында, юлларның тузанында. Сизелмичә үтеп китте тагын бер ел гомерем, картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем, картайган кебек тә түгел. Һаман да яшь күңелем, сизелмичә үтеп китте тагын мәңге яшәп дөньяда, сөенеп узарга язсын Ходай биргән юллардан, тормыш дигән юллардан. Сизелмичә үтеп китте тагын бер ел гомерем, картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем, картайган кебек тә түгел. Һаман да яшь күңелем, сизелмичә үтеп китте тагын бер ел гомерем, картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем, картайган кебек тә түгел. Һаман да яшь күңелем. Яман суйларны куып, ерак-кырак читкәрәк, хыялый уйлар эчендә типсен әле дим йөрәк, типсен әле дим йөрәк. Сизелмичә үтеп китте тагын бер ел гомерем, картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем, картайган кебек тә түгел. Һаман да яшь күңелем, сизелмичә үтеп китте тагын бер ел гомерем, картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем, картайган кебек тә түгел. Һаман да яшь күңелем, картайган кебек тә түгел. Һаман да яшь күңелем, һаман да яшь күңелем. Картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем. Башка җырчыларга бирелгән сораулар буенча без ямле төркеме кызлары да уйлаштык. Киләчәк буенча фикеребез уртак. Тагын 20 елдан таң җырын безнең музыкаль бизәлеш белән безгә охшатып җырлап йөриячәкләр. Әмне яраткан ретро җырларыбыз аерыла. Вероника кил, иркәм кил инде җырын ярата. Бабам шул җырны әбиемә карап җырлаганда мин чыннан да мәхәббәтнең көчен тоям ди ул. Альбина иң беренче телгә алган ретро җыр «Мин сине шундый сагындым». Ә мин Салават Фәтхетдиновның 90-нчы ел хитларын урсалтауда һәм уфтанманы яратам.
Күтәрелә томан, бишек жарасыман. Ағыламың таңнар атқаныда. Таңын таңынан жаран, туған яқының мұңан. Шаңлап шешімәләрі ағанда. Таңын таңынан жаран, туған яқының мұңан. Шаңлап шешімәләрі ағанда. Болашағым илі, емлі инеш күлі. Жиләклі аланым хуш исе. Туғайларын кезіп, суларыңда yüzіп. Сені де генә яшисің. Туғайларын кезіп, суларыңда yüzіп. Сені де генә яшисің. Ақ дулқындар ойнай, көңіл сөйніп туймай. Тәуге нұрлар гүлге себілі. Талпындырды нешік, төзім ешір бишік. Тағын сені де сенде тибірәлі. Талпындырды нешік, төзім ешір бишік. Тағын сені де сенде тибірәлі. Туғайларың кезіп, суларыңда yüzіп. Сені де генә яшисің. Сені де генә яшисің. Сені де генә яшисің. Яшь автор башкаручы Алия Мөбәрәкова репертуарында әлегә ретро җырлар юк. Әмма ул элеккеге җырларны тыңларга бик ярата икән. Яраткан ретро җыры турында да бүгенге җырларының киләчәк язмышына фаразларын да үзе сөйләсен әле. Сәлам сезгә, яраткан Мәйдан каналы тамашачысы. Хәзергә минем репертуарымда ретро җырлар юк, ләкин менә үзем генә булганда дусларым нәшәсендә моңланып, җырларга яраткан җырлар күп, һәм алар арасында иң яраткан ретро җыр ул Әлфия Абзалова репертуарыннан Ак чәчәкләр җыры. Менә минем дә җырларым шулай 20-30 ел узгач бик тә популяр һәм халыкның йөрәгенә үтеп керерлек җырлар булсыннар иде. Бергә булыйк, бердәм булыйк, горур булыйк, алга булыйк. Белән язмыш бирелгәндер, һәр кешегә Ходай кушканча. Алда тагын ниләр күрәчәген, белеп булмый аны узмыйча. Дөнья мәшәкате, безнең казанышлар, бергә яшәгәнгә бик рәхәт.
Ғарур болып өтейік ауырлықлар аша, сынатма сен алға деп атла. Günler uzab yıllar uzar, Hatireler qalır көңілді. Өкінмәскәйді uzğanlarga, Қуанырға айды болғанға. Dünya мәшәқәте, біздің қоланышлар, Бірге яшәгәнгә бик рәхәт. Ғарур болып өтейік ауырлықлар аша, сынатма сен алға деп атла. Dünya мәшәқәте, біздің қазанышлар, Бірге яшәгәнгә бик рәхәт. Ғарур болып өтейік ауырлықлар аша, сынатма сен алға деп атла. Dünya мәшәқәте, біздің қазанышлар, Бірге яшәгәнгә бик рәхәт. Ғарур болып өтейік ауырлықлар аша, сынатма сен алға деп атла. Үткәндәге җырларны барлап, киләчәк турында хыялланып, тапшыруыбызда соңгы җырны караганыбызны да сизми дә калганмын. Йомгаклап, шуны гына әйтим. Җырчыларыбызның бүген куйган хезмәте безнең балалар, оныклар тарафыннан да бәяләнерлек булсын дип телик. Лайыклы хит тапшыруында сезгә ошаган җырлар өчен озакка сузмый тавыш бирегез, дуслар. Моның өчен 55-33 номерына җырның исемен язу кирәк. Тулырак хәбәр майдан.тв сайтында. Мин, Алина Давыдова, бүгенгә сезнең белән сау буллашам. Җырны юлдаш итеп яшәгез.